Selam dostlar, selam aleyküm. Barıgızındağın şuşu kızıklı şuraşurda bir körüge şatmın. Min üzümün seyahatimni başlap jiberem indi Allah tilese. Üzümnün tuğan avlım Sarmandan zor sefer, zor yol, zor seyahat. Benim köptengi hıyalım biraz dünyanı körüp gitirge. Çünkü seyahat ol kişinin uylау, fikirleu, turmuş alıp baru, turmuşka yana qaraş kirtetirgen bir zor usul bulup tura. Şuna dağın seyahatimni tuğan avul Sarmandan başlarga inşallah indi niyet kılgan edim. Biraz sizge kim indi Sarman avulu bilen tanış tugul. Sarmanını da көрсөтүп кетесип келе. Bu bizning indi Respublikabızның иң motor урыннарында, Minzele yılgalarında урнашкан авыл. Барыгыз да билесиз, инде ул yılga турында булган жырларны Minzele буйларында деген Илхам Шакировның менә инде безнең районыбызның ак бинасы, ул да булсын инде безнең администрация булып тора. Һәм шушы Сарманның уртасыннан үзәктән башлап җибәремен үземнең зур сәфәремне. Сездән инде иншаллах дугалар, изге теләкләр, сау сәламәт кенә йөрүдә сезнең инде мотор изге сүзләрегезне, дугаларыгызны өметләнеп көтеп калабыз. Исәнлектә, саулыкта. Ассаламу алейкум. Менә Сарманда дагы безнең нидер мәдәният йорты каршында бәйрәм бара. Монда балалар, зурлар, активистлар җыелганнар. Әни инде мине озата. Зур юлга. Давай. Жугалмады. Хәерле юллар, саулыклар, сәламәтлекләр. Давай очрашырбыз, яме? Җыгыла күрмә. Җыгылмыйм, курыкма. Минем бит инде туган авылым. Мин монда 15 яшыма кадәр яшәдем. Мәктәп бетердем, дин белән таныштым, тормышның беренче хикмәт адымнарын алдым. Үземнең авылымны бик яратам, бик хөрмәт итәм, халкымны да яратам, бик хөрмәт итәм, бик күркәм халык, авылыбыз да бик матур. Менә сезгә бәләкәй генә безнең туган авылның паркын, безнең парклар күп, иң зурысы инде Ленин бакчасы дип атала. Шуны күрсәтеп китәм. Шулай танıклар, пушкалар, менә монда мемориал тора безнең үлгән, вафат булган сугышта корбан булып киткән бабайлар, әбиләр менә монысы инде безнең зона отдыха, чабалар, йөгерәләр. Бик матур урын бит инде бу. Безнең Сарманда үзенчә пешеходный зона да бар. Ул бит инде Ленин урамы үзенчә бер капланып куелган. Кеше жүрмәсен дип, без аны шлагбаум дип йөртәбез, менә шушындый таяклар тора, кешеләр җыю йөрсеннәр өчен. Бу централь урам, Ленин урамы. Менә монда мине дустым Илнур абзый килде озатырга. Озатам ди, җәй ишәбез дә китерим ди. Аптырап карап тора инде миңа. Әзрәк кенә сәламнар әйтәр барсына да. Алейкум сәлам. Китәбез юлга. Сарманда бәләкәй генә видео ясадым. Хәзер чәй эчәргә дә юлга чыгып китәргә Аллага тапшырып. Беренче көн шун белән башлана инде. Амин шәгысын. Амин, хәерле юллар. Менә без, минем дуслар, Ибрагимовлар җанына Хилал кебетенә кердек. Сармандан китеп барам, саулашып, как раз карыйбыз. Илгә сәлам әйт инде. Ассалам. Илдар абый, син дә сәлам әйт инде. Ишетелми инде, Илдар абыйга сәлам әйтә барыгызга да. Шундый яхшы кибетләр бар аларның. Сарманның социальный сетьләргә куям, мен как раз күрсеннәр, реклама булыр. Юлның иң кызык нәрсәсе ул шул, көтелмәгән әйберләрне без инде каршы алабыз. Неожиданность, эффект неожиданности. Менә шуңа да Илнур абый Чаллыга бара икән, миңа как раз Башкир ягына барырга кирәк. Моңынча Әлмәт аша барырмын, Бөгелмә аша барырмын дип уйлаган, менә Илнур абый белән Чаллы аша барып карыйм. Чөнки Чаллы аша попыткага йөргән юк әле минем. Шуңа Илнур абый минем беренче
Alıp barışı kişi buldu indi. Allah'a tapşırıp barabız. Bu benim belekeyine video dnevniginde partaygaç kararga 80 yaşta. Neşik ben şulay bütün eyberimi taşlap çıkıp gittim dip dünce kararga. Bu birinci gün betinde. O tinde birinci gün jürisen indi. Allah'a tapşırıp. Anlar mı ya koşup bitirsin her sonra. Allah'a tapşırıp. Rayonu gitti, bitti. Biz yoluna devam etemiz. Hazır Tuğay rayonuna kiremiz. Bu bizning endi Şallı shahari qirg'inida o'rnashgan bek mo'l, bek boy rayon bo'lib turadi. Chunki bu rayonda biz bilamiz, bütün tovuq o'stiruv, turli agro uslugalar bilan rayonni, shaharni, qirg'ida, tira-yo'lda respublikani boyitib turgan bek ko'p предприятиялар bor endi. Mana bu bizim indi Tuğay rayonu, Şallı şəhərinin rayonu olub durur. Şallı şəhəri ne qızığı, ol uramlab tugul, türlü kvartallar bilan bölünген. Mikrorayonlar şulay bit. Hem indi her bir kişiler şu kvartalda özlerinin tabırga tiyiş, mekteplerin, sadiklarin, biraz üzünçəliklere gindi. Qalğan şəhərlər bilan bizəni çağışdırıb qarasaq. Bu bik motor zamança bik görkəm urun indi bu. Mingə Şallı şəhərlikdən ışıydı indi. Hazır gündən gün motorlana beylərində Qazanğa yaxınayıb gələ. Şallı şəhərinə kiremiz. Bu indi respublikamızda zorluq boyunca ikinci şəhər. Yaxınayıb gələ indi 600 min kişiyə. Bunun xalq sanı bik motor, bik yanaşa zamança motor şəhər olub turab indi bu. Şallı şəhəri ne qızığı, ol uramlab tugul, türlü kvartallar bilan bölüngen. Mikrorayonlar şulay bit. Hem indi her bir kişiler şu kvartalda özlerinin tabırga tiyiş, mekteplerin, sadiklarin, biraz üzünçəliklere gindi. Qalğan şəhərlər bilan bizəni çağışdırıb qarasaq. Bu bik motor zamança bik görkəm urun indi bu. Mingə Şallı şəhərlikdən ışıydı indi. Hazır gündən gün motorlana beylərində Qazanğa yaxınayıb gələ. Şallı'nın Abiznoyu köpten maqtilar indi. Bahor isimli kafe var deyip ömrümde bir kirip çıkayım indi. Көріп çıgasım gələ. Нәрсе indi o? Şallı kafelerini bilmiyorum, halil kafelerini. Mine Bahor bilen tanışabız Allah dilese. Uzunca bir ney? Tur kebek bulur. Значит, вот аталары ol. Гастрономический тур. А бunda бик мотор. Şallığa келсеңіз қарағыз. Бик современный. Современный девинный. Классик енді. Бик мотор ясалған. Şunda kafe. Так, шаурма 350. А вы вам что заказать горячий? Şunda motor kafe. Bunda şeyler de bir көп türlü var iken. Bunda готовый блюдолар, şaşlıklar, mine pişirip duralar. Birinci mertebe kirdim, şuna barıgızga da təqdim etem, kirip yürüp qaragız. Bik motor, bik görkem, bik zamança. Şunday motor tapçanlarda orun aldı gali. Kirip oturup bari gali. Na aziyatski manir. Şöyle Bilnur abi zor seferge çıgasın diye yolga diye sıylap koyuq diye. Şöyle oturup qarayıq, nechek bolar. Bu Bahor kafesinde aşadık, mene bek şadı, bek көркем, bek motor, молодцы. 5 luk koyup bitirmeyeyim indi de konsa, 4,5 bal koyup bolar şu kafeye keldik, aşağıız. Men özümden rekomendasiyam berem, desem bolar. Mene kafede şunday motoruna namaz okup bilmesi var. Rahatlanıp kirip namaz okup çıkarga bolar. Şoňa mында kirsägiz bu kafega rahatlanıp kirip özüňiziň Allah karşında bolgan burçlaryňyzy unuty alasy indi. Men Baputkaga çykdym, Şallı kırıyna. Şu kalçoda basıp turam indi. Uzak dururmun miken, köp dururmun miken. Mene bir iki minut kol silkitip turam, belki tutarlar ola dilese.
Belki getiririz başka yaklarına tabi. Nindi maşinada kansali bilgisiz. Hazır biliriz inşallah. Ferdinand Savi bile varabız. Minzelege Şalı'dan gittik. Ferdinand Savi'nin indi ulaşlı bulsun. Dişinileri Allah'a tapşırıp sağ selametkine yürüsün. Biz varabız Minzelege. Minzele'nin akalis görürüm. Bir de öyle mağani Minzele'ni görürüm deyip. Tegi köprünü görürüm bulamam da. Kırıp abizetini korap çağırgayın da köprüde. Ata maktiler da maktiler. Minzele köprüde. Şutturup barabız. Şallığa toba. Şallığa barabız. Zavod. Bugün zavutsun mu? Liteyli. Şıktı mı? Sayı mı? Su siptirip yürüyorum. Ağu sibeler mi? Kaya su tağı bitirirlersin bana. Benim kütülmeyendeki hal Minzele'ge varabız. Vahşi Minzele'ge barga planlaştırmagan idim. No, Allah'ın nasibi bilen Minzele şehri kurup baytigal bugün. Minzelinsk, Minzele. Sizin bitim bir 20 bin kişi yaşaydır. Şoyrak mı öyle mi? Kama bilen Minzele yılgası koşulgan urun bizim Sorman rayonundan ağıp çıkan Minzele yılgası şoşu şehirge kelip tutaşa bitinde. Yemında Palustrov bik tarihi urunlar korup da getiririz hazır Minzele'ni. Atappa avtobuslar, maşinalar, lehkavaylar turabı. O bunda целый muzey. Min kütülmegen rövüşte kelip jettim bitinde Minzele şehirine. Minzele şehri bilen biraz hazır tanışıp getiririz. Qarab turganda bik motor, bik oңай. Bütün yoqdan da qaralgan, көркем şehirge o'xshagan bu. Hazır көребез инде нинди ekanligin. Bunda tarihi urunlar da var, kızıklı binalar da var. Hem en kızığı indi ol Patşa Bike vaqtından qalgan köprünü görüp getiririz. Hürmetli dostlar, mene bu indi Minzeler şehrining özagi. Bik uzunchalikli, bik motor. Meşit de var. Medeniyet yurtu. Mene bunda park, hayda basseyn. Mene bunda ayrıca bik motor bina, ol bizning indi administrativ bina. Administrasiyalar indi bik motor, bik көркем yasalgan, qaralgan bitinde. Kim degende 100 neçe yıldır bu meşit binasına bik motor, bik көркем. Qarayda mene buncha da var. İngilizce ruhi yaqtan juğunasınlar, deniginde juğup bula. Şulay bik көркем meşit. Hazır meşitinde işten görüp şaq biterbiz. Neçe iken Meşit Sabornaya degen 1910 yılғы klassitsizm Tatarskiy народный arxitektura degen. Şulay motor. Bik көркем. Meşitni ko'ramiz hozir. Eshiklarda bik motor yasalgan. Ana shunday motor meşit. Bik motor remont yasaganlar. Zallarda bik motor. Kolonnalar var. Terzesi de bik udaşны. Yaqtılığı çöp tura. Ne kadar terzeler zorrak, şu kadar köbrek yaqtılık motorluk kire. Bunda ikinci katı da var. Şunday motor көркем meşet 1910 yılғы. Mene şulay Minzele uram boylap baran bitinde Екатерининский mostqa näse aytasim kele. Mene şu birinchi papotka bilan men Şaldan bitinde Minzele'ge keldim. Bik yaxşı, bik көркем Ferdinand Savi aldı meni, сөйләшеп бардык. Elhamdülillah, şükür Allah razı olsun ondan. Türlü kızıklı fikirler keldi başka. Turmuşta kay vaqtda bizge kay bir sınavlarni uzurga to'g'ri kele. Nindidir rahat bo'lmagan ağır eyberler oşa. Bunda indi konkretni qarasan ol avzida kerakmagan bir şirge simptom tapqanlar. Hem indi rahat bo'lmagan bir obsedovaniyani uza. Bir kimga da rahat tugul. Seni tekshira boshlasalar, turli eyberler bilan, turli aparatlar bilan qay vaqtda chiqib shabasida kele, qay vaqtda yo'q, rizo tugul deb ta'kid aytasin kele. Lakin yashaysan kele ekan. Bu sınavların uzurga kerak.
Ничек кенә дәген син менә шушы мизгелдә үзеңә рәхәт, җиңеллек эзләсәң дәген гомерлек ләззәтне үзеңнән куып җибәрә алмыйсың. Шуңа дагын әзрәк кенә сабыр итеп, соңыннан мотор, күркәм тормышка ирешеп була. Шуңа Аллаһ Тәгалә ярдәмнәрен бирсен инде. Сезгә дә, безгә дә, хөрмәтле дуслар, әйтәм, ничек кенә кайбер мизгелләрдә безгә сабырлыкны күрсәтергә туры килсә дигән, сабыр итегез. Соңрак җиңелрәк булыр, яхшырак булыр, уңышлырак булыр. Бу замана белән, вакыт белән тикшерелгән кагыйдә. Моны бөтенебезгә дә исәп калдыруга бик мөһим булыр. Әкренләп кенә килеп җиттем шәһәрнең үзәгеннән Минзәлә шәһәренең яр буена. Менә шушы яр буенда инде урнашкан җиракта әнә теге күпер. Вот, менә шул күпергә хәзер барабыз. Монда бик якын түгел. 1 километр озынлыкны күрсәтә. Ләкин күптәнге хыял күрергә шушы күперне танышырга шушы күпергә шуңа барып карыйк инде. Бик матур набережный формасын ясалган. Һәр күреп сокланып китербез Алла теләсә. Монда төнлә бик матурдыр, чөнки менә монда күпергә кадәр бик матур подсветкалар куйганнар. Бөтен яктан да, бөтен тарафтан да кич белән балкып торырга тиештер дип уйлыйм. Ләкин кичкә кадәр калып булмый инде. Шуңа хәзер көндездәген. Монда бик күркәм, бик матур манзараны күреп була, хөрмәтле дуслар. Карагыз, ничек матур. Ничек күркәм. Җил тавышын тыңлагыз, ничек матур җил тавышы. Шакымасалар бик матур булыр, конечно. Субханалла. Дөнья артыннан куып, чабып, бераз арып, шушындый тыныч җиргә чыгып, моны җил искәндәрен тыңлау. Бер рәхәт. Бармы? Күп? Шундай кышык йөгереп йөри яр буенда. Бик матур үзе. Нинди коштыр бу? Шабра микән бу? Şu күрсәтәле безгә бәлки кош. Походу эшә белми бу. Шундый матур үзе. Кичкенә кош. Менә инде монда яшәүче кешеләрдән сорадым. Менә бу насыйп, менә михәр бара торган набережный формасында ясалган. Менә бу насыйп шәһәргә кадәр ул булмаган. Аны бер 10-15 ел элек ясаганнар ди. Ә менә теге зур күпер ул торган, чөнки монда элек 2 протока булган. Минзәлә елгасы элек кичкенә генә елга булып, 2 җирдән агып китә торган булган. Берсенә теге тимер күпер. Һәм икенчесе белән монда бер күпер булган, ул агач күпер булган. Менә Камский ГЭСны ясагач, су күтәрелеп, менә бу бөтен җирдә зур бер күл, залив формасы рәвешенә килгән инде. Ә моңынча монда басулар булган, урманнар булган. Хәзер инде шундый матур Минзәлә шәһәренең бер күле, заливы булып тора. Ә без барабыз күпергә. 2 километр үттем, һаман барып җитәм шул күпергә. Hürmetli dostlar, kelip җиттек Минзәлә шәһәренең иң зур достопримечательностена күпергә. Екатерина патшабикә вакытында бирле салынган. Менә тотып карыйм, кап-каты мощный. Шентеге советский түгел, патшаларский тимер, карагыз нинди закрепкалары. Ничек тырышып ясалган.
Kapitalini çektirip yasalgan köpür. Bunda indi maxsus poruşinler koyganlar, piyalalar bilen kaplaganlar. Belki yine puyuzda koyganlar, motorda koşumda kargalar uşa. Çık motor ittirip görkem etip. Türlük söyley. Karga üç kaç tegeley bula, karga üç kaç bulay bula. Min nerse eteyim. Karga üç kaç. Karga üç oda kiteyin dol. Dünce bitmeyenim bilen gene. Ne şuşunday motor köpürden yasaganlar kara güzel. Her bir eybiri ornunda. Belki yine uyuzni garaduk bulgan vaqtda pasyoluk kına bulgan. Lakin bari kapitalini ittirip salganlar diyecek. Üstte de nidi sayedi dinliyorlar. Motor ittirip şöp gittirip işlenilgen. Paravuz bitindi. Evet. Paravuzu jürmidir indi. Jürmimden de valitti koyganlar tegermeşler eylemesin için. Şunday Körkem köper nice yıl tura bitindi hazır. Zor tarih. Zor derece bunda kişilerge su kirer üçün orunda hazırlangan, tegyakta da hazırlangan. Şuşlay ilk körkem motor yasalgan. Hürmetli dostlar, selamun aleyküm, isenmisiz? Min indi hazır oturam şuşu motor orunda, şuşu köl karşında. Nese turunda söylep bitesim kele. Şun barlıkta dağın bizning oldimizda bir ko'p turli planlar bor. Gündüz tugunda boram, kish bilan bunisini ishlayman. Kishin bulay buldiraman, tiglay buldiraman deb biz o'zimizning planlarimizni quramiz. Lekin turmushda eng esda qolgan eng qiziqli mezgillar ol shular qaysilari plan bo'yicha bormaydi. Plan bo'yicha ishlangan ayber ol bir soru odatiy turmushga ayırışa bir nersede iske alırga mümkün bulmagan nersege eylene. Ama eğer biz kinetkine planımız bozulup gitse, hem şu yana trajektori bilen özümüzün yaşayışımızı alıp barabız iken, Allah Teala aldığımızda kütmegen yana kızık usullarını çıkara, kızıklı hallerin bire, hem kütmegen kişilerini senin yolunda bulduram. Min degim bine şulay, elhamdülillahi şükür. Plan kırgan idim. Evvel barırmın, Oktyabrski şehirlerini görüp kaytarmın deyip, andağı dostlarımını görüp getirmin deyip. Uylagan idim, devleken yoklarını kirip şehirmin, belebeylerini görüp getirmin deyip, onda dağın kızıklı yerler. Lakin kütmegende bine şu dingiz kebek, motor nurlu, şu motor köpürlü bulgan minseler şehirde gitmektim. Hem bir acayip bir mikrize, bir motor. Allah Teala aldım başımı jiberdi olan kişilerini bütünsünde videoya yazdırmadım. Hem meytesim kele. Manda varganda ben şu köpürdü gütkendegine köpür kişi bile seyirşim. Kızıklayıp yetiştirgen doğru değil. Özümün yolga çıkkadımda etkeş bütün kişi künçülük bilen qarayı. Niye? Çünkü bütünsünde ben şolay şu soru turmuştan üzülüp kinet Aras ezgine olsa dağın başka şerak üzgü bulgan turmuşta his iteseler kele. Kim kadar nasip bula, kim kadar nasip bulmay. Lakin bütünümüzdegin. Eğer şunun mümkünçülük bula iken ey işlep bulay çıktı. Ey niye tegrey kelip çıktı deyip tugul. Allah'ım mine bunu yazgan. Mında da mine bir kızıklı köngülli mizgilleri var deyip şatlanıp şu yana günge atlap barga tiyişmiz. Allah Teala bereketlerin versin. Biz özümüzün seferimizni devam edemiz. Hayırlı seferler bizge tilep kalırız inşallah. Zor balık yeri.
Bunda zor balıklar var. Yarqıyına kelip yürüyor. Mine bunda ornaşkan indi Minzelenің şirkevi degen. Тоже бик аккуратный, бик мотор гына. Сәгатьләре дә бар. Менә хәзер сәгате дөрес түгел шул. Икесе ике төрле вакыт күрсәтә. Менә Минзәлә шәһәренең шундый мотор җирләре бит монда. Мин бит инде үзем күп еллар буе укытам мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә. Шәкертләр саны да минем инде группагына шутласаң 400-ләп, 500-ләп кеше булгандыр, күбесе һаман искә төшерәләр. Таби хәзер син белән укыган бик кызыклы булды дип. Сорыйлар миннән бик яшь. Кемгә ошап син шулай укытучы дип. Мин инде күп еллар буе белмичә йөрдем кемгә ошаган укытучы, чөнки әни минем тегүче, әти минем балта остасы. Кемсең минем нәселдә укытучы бар микән дип уйлагач, шушы сорау белән мин әни ягындагы күп туганнарны беләм бит инде, әти ягында булган тамырларны тирәнрәк кызыксына башладым. Һәм ахыр чигендә килеп чыкты ничек? Минем әтинең әнисе Газизә әби. Ул укытучы булган икән. Күп еллар буе укыткан. Мырбаш, Мыртамак авылларында, калган авылларда да укыткан. Ул инде начальник, бер башлангыч мәктәп укытучысы булган. Кайда ул белем алды дисәгез, менә Аллаһ насыйп итте, Муса Җәлил исемендәге Минзәлә педагогик колледжы. Мензелинский педагогический училище дип аталган. Минем әбием үзе уталмасам, ул 30-нчы елгы һәм менә шушы педагогия училищесын ул тәмамлап, укытучы булып эшләп йөргән. Күп эшли алмаган инде алай ук артык. 10 ел тирәсе генә. Чөнки бик яшьли ул вафат була, ширләп вафат булып китә. Минзәләнең педагогический колледж, монда бик күп кеше хәзер дә укый. Бик мотор зданиесе, бик тарихи здание булуына карамастан, ялтырап тора, Казанның биналарыннан бер дә калышмый. Кирпич кладкаларына карагыз, әле ничек сыйфатлы матур итеп ясалган, субханалла. Бер кая бер нинди трещина юк, бер нинди кителеш юк. Менә бу стенаны карагыз, турылыгынан ничек туп-туры. Менә бөтен орнаментлары өстендә ничек ясалган. Хәзер зданиеларны салалар, 3 елдан соң капитальный ремонт башлыйлар. Бу бинага җәмәгать 100 елдан артык бер дигән ялтырап тора. Бусы инде таныклы Минзәлә театры. Минзәлә театры бик мотор, бик хөрмәтлеләр, бик яраталар. Республикада төрле районнарда йөриләр алар. Үзләренең спектакльләрен куеп, бик инде кызыклы һәм тирән мәгънәле спектакльләр куялар дип мин инде кешеләрдән төрле отзывлар ишеткән бар. Шуңа аларга уңышлар. Әле ишеттем, быел капитальный ремонтлар башланачак дип. Шуңа да инде тагы да моторрак булачак калган елларда. Менә монда шушындый бәләкәй генә сквер ясаганнар. Бик күркәм, бик мотор. Һәм инде монда Сабир Өметбаев исемендәге театр бит инде. Ул монда театрның нигез салучысы булып тора. Менә инде бу театр бинасы. Төрле мотор спектакльләр монда бара. Мустай Кәрим кыз урлау турында бар, түтиләр бар. Сөйәсеңме, сөймисеңме? Менә ул бик мотор постер тора. Элиф яки гүзәл кыз Хәдичә дигән. Вот шундый мотор кызык спектакльләр планлаштырыла икән. Шундый мотор скверлар бар. Аккуратно гына ясалган, чәчәкләр белән, клумбалар белән, машинкалар белән. Балалар чабып йөри. Аккуратненько гына мотор. Рәхәтләнеп яшәгән монда, шатланып. Бик күркәм. Ләкин инде яшәгән кешеләргә һәр вакытта да җитми инде. Күбрәк кирәк. Шөкер итә белмиләр инде. Ләкин карагыз, ничек бай торабыз бит, субханалла. Ничек мотор яшибез. Чәчәкләре дә бар менә. Гүр әйтергә дә урыннары бар. Сакланып, Аллага рәхмәтен әйтергә яшәгәнә. Бик күркәм монда. Субханалла. Гади кибеткә мондый мотор баскыч күргән юк әле. Малай Европада кебек ясаганнар, карагыз. Ничек мотор итеп менәсең, монда подсветка бар, тегендә подсветка бар. Монда баскыч, тегендә баскыч.
Bunday kızıklı konstruktivizm kurgan yok yani. Это Ильдар Абзин будет историю моста рассказывать. Да, тут до революции была Мензелинская ярмарка, проходили, одна из крупнейших По Волжье, да? по Волжье, да. И купцы решили строить железную дорогу, она начиналась в Вознакаево, и вот должна была пройти через Мензелинск. Вот. Поэтому в Вознакаево до сих пор, вот если поехать, там еще как бы тоже ветка этой железной дороги есть, она как бы немного функционирует. Вот, там еще водонапорные башни остались, все остальное. Но потом случилась первая русско-японская, потом революция, или наоборот. И все это дело Приостановили, потом, да? при большевиках не до этого было. Ничего тут индустриального поблизости не было, и поэтому эта дорога была железнодорожная практически выброшена. Фактически этот мост стоит как железнодорожный, а не для коней, не для людей. Вот такой вот история. Hürmetli dostlar, şunday tarihi. İldar Abzi beni alıp Büyük Rahmet ana trassaya kadar çıkardı. Hazır Cava'dan ben trassada Ufa yoluna çıktım. Nişik maşinalar, nişik barırman cemaat sizin dua bilen. Bik köngüllü buldum incelede, bik көркем kişiler bilen tanıştım. Mine bik şadı. Yoluna devam edeceğiz. Mene minzele Perikos'tığında bik naşar olalar. Hazır indi 40-50 minut basıp duram. 1-2-3 maşina toqtadı, alar dağın qırıдағы avullarga gına alalar edi. Başka yere bik almıyorlar hele. Oturduk maşinaga barabız. Kim abzi bilen? Niyaz abi bilen barabız. 40-45 minut kütüp durdum. Belli 250 maşina ötkendir. Наконец Поисево деген ауылға барабыз. Андан дальше кетебіз тағын. Кіне Поисево деген ауылға келіп жеттік. Бұнда заправка бар. Әзір заправка қырында кішілерін тұтып қарайым әлі. Ото бек алмайлар бек көңілі түгіл. Hürmetli dostlar, mine biz Ali Gabzi bilen oturduk, gittik, zapravkadan sırası gittik, Allah'a şükür Ufağa kadar baram dedi. Soğuk selametkine barıp bulsa, bek yaxşı buldu elimi. Все, Олег Петрович, поехали. Угадал? Олег Наилевич. Как? Наилевич. Наилевич? Да. А, папа татарин, что ли? Да. Ой, Наилевич, все, поехали. Башкирия буйлап барабыз. Мотор иттіріп кіне. Бик мотор. Міне уже кеште жетіп келе. Біз барабыз да барабыз. Құяшмада кірлеп кіне. Ситрак деген машина барабыз. Бек интересный машина. Китайский фара. Али Габзи бара. Шабабыз. Мотор башкирияларын қарап. Turmuş turunda söyleyeceğiz. Bir kızık, sana da kızık rahatlayıp söyleyeceğim benim bilen. Ben de rahatlayıp söyleyeceğim. Вредный стаж уже выработала. И вот собралась уходить. Не знаю тут пока куда. Куда-то надо. Я его Алло. Короче, мне это нужно резко. Kıyaş batı oyda çıktı. Karanlık dışı bizim 7 saat 7. artı Kazan boyunca. Böyle başka yerinde Tatnef'in zapravkası tura. Kutup gideriz Tatnef'inde. Karanlık dışı. İşte Ufağa kiremiz bitti. Олег Наильевич, большое вам спасибо. Давай, удачи. Давайте вам удачи, всего самого наилучшего. Районда 1-25 километр трассада қалдырдылар. Міне қазір кеш жейді. 8-ші арты бірен ішіп отырып кетірге керек Уфаға. Трассада машина тұтып кетіп болса, Аллаға тапшырып. Сіздің дұғалар білен? Мы с Аганесяном сели, едем в Уфу, сейчас трассада барабыз. Я же на татарском. Да, ничего страшного. Ты шпрехен чуть-чуть. Чуть-чуть знаю, да. Вот. Аганесян білен. Солярничий. Яхши. Вот, едем Аганесян білен. Сейчас Уфаға доедем. В Уфе уже будем, Алла берса, қонырға
Так, трассы калмадык, все хорошо. Аллаха шукр. Аганисем мне рассказывать про Армению, какие красивые места да есть. Да, Уже посоветовал мне своя бабушка, дедушка, говорит, там виноград хороший, да? да, конечно. Вот поедем, Алла берсе. Хәзер барабыз, Уфа урамнары буйлап карап. Мы еще далеко от центра, да? Это Затонский мост, брат. Вот Затон только въезжаем. А, сейчас доедем наконец, да, до центра? То я с Уфой не особо дружу. Сейчас доедем. Уфаның мотор нурлы урамнары, яктырып тора. Это Дема, да? Не, это вот это уже Уфа. Не, Дём уже проехал. вода, речка. А, речка, это белый. Белый, да? Ага. Burada мотор урамlar. Fikirlep kene kiremiz. Aganисян безнең Уфа турында рассказывать безгә. Уфага килеп җиттек, хөрмәтле дуслар. Аллага шөкер. Аганисян белән юл буе сөйләшеп, бик кызыклы җегет. Дин турында да сөйләштек, тарих турында да сөйләштек. Карагыз әле, мин нинди кызык машина таптым монда. Күптән күргән җок мондый арбаны. Хәзер инде җал итәргә үземнең кечкенә генә гостиница килеп җиттем бит инде. Хостел дип атала менә шушындый. Аккуратны гына керәбез дә урнашабыз бит инде.